Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Исәнмесез? Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Бүген кышның соңгы киче. Алда һәр кемне күңелле хәбәрләре белән хәерле язлар көтсен. Һәр хыялыбыз чынга ашсын дип, сезне соңгы көннәр китергән яңалыклар белән танышырга одной информацион программасын карарга чакырабыз. Һәм бүгенге чыгарылышта Язлы Арташ авылы егете Фердинанд Шайдуллин истәлегенә тантаналы шартларда ул яшәгән йортта мемориаль такта ачылды. Соба аграр күллияте базасында һөнәри осталыкта көч сынаштылар. Олы Кибәчедә малайлар арасында азан әйтү бәйгесе үтте. 23 февраль Ватанны саклаучылар көне уңаеннан узган шимбәдә районыбызның төрле елларда кайнар нокталарда хезмәт иткән һәм бүгенге көндә махсус хәрби операциядә хезмәт итүче, хәзерге вакытта ялда булган бер төркем ир-егетләре Казан шәһәренең Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә үткән бәйрәм чарасында катнашты. Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәниз Закиров җитәкчелегендә барган делегацияне район хакимияте бинасында Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов каршы алды. Аларны Ватанны саклаучылар көне белән тәбрикләп, изге теләкләрен җиткерде. Шын сезнең бәйрәмегез белән рәхмәт сезгә куйган хезмәтегез өчен, хәрби хезмәтегез өчен һәм безнең шушындай сезнең үрнәктә хәрби патриотик егетләрне киләчәктә дә үстерергә, тәрбияләргә язсын. Ике басу Арташ авылында гомер итүче Фәиз Сәләхиев Әфган сугышына беренчеләрдән булып кергән якташыбыз. 1979 елына армия сафларына киттек. 28 октябрьдә призыв айттым мин. Шуннан Оренбургский облысы Тотскида оярым как учебка присяга приметкәнче туттылар да безне. Аннан соң Тирмеш шәһәренә алып киттеләр безне. Тирмеш шәһәрендә литний казармада бер 15 көн хезмәт иттек. Аннан соң 16 январь көнне безне самолетка тиеп Афганистанга Кабул шәһәренә төшереп урнаштырдылар. Без барганнан да партизаннар гына оккупта тордык берничә көн. Шунда әкергән хезмәттә башладым инде. Мин анда 21 ай хезмәт итеп кайттым. Операциягә чыктым, через каравылда йөрдек, үзебезне саклап, Каминский диварисны сакладык инде. Кабулда шәһәрендә хезмәт иттек. Иштуган авылында яшәүче Флорид Мәүлетов районда махсус хәрби операция ветераннары җәмгыяте җитәкчесе. Ул үзе дә берничә хәрби конфликтта катнашучы. Шул исәптән махсус хәрби операциядә дә. Анда каты яраланып, бүгенге көндә тылда хезмәт итә. В Чечне другая война, в Сирии тоже другая война. В СВО сейчас электронная война идет. И многие наши тоже страдают от этого. Мы, потому что корректировку подаем всегда для наших бойцов, чтобы для дальнейшего продвижения наших войск, солдат, мы вот эту корректировку, мы самые первые там на передовой. В Чечне тоже так же я корректировщиком был, и как стрелок тоже наблюдатель, и приходилось тоже стрелять. Вот, их корректировщиков надо, начальство, командиров в первую очередь надо будет уничтожать, чтобы наши ребята продвигались дальше. В Сирии тоже я участвовал в освобождении Пальмира, освобождении Алеппо, участвовал совместно с ЧВК частной военной компании, поддерживаем корректировку и огнем, чтобы они продвигались дальше для освобождения этих городов от боевиков. В СВО тоже попали мы колоннами, но половина колонны не доехала. Тоже так же мы участвовали для корректировки и уничтожения их корректировщиков. Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәгендә Ватанны саклаучылар көненә багышланган бәйрәм тантанасында катнашучыларны Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов бәйрәм белән тәбрикләде. Халык үзенең геройларын белергә тиеш. Махсус хәрби операциядә катнашучы якташларыбыз белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүген сүзебез Байлар сабасыннан Илназ Фәләхов турында булар.
Илназ Фәләхов яшьтән үк хәрби юлны сайлый, шул юнәлештә белем ала. Инде махсус хәрби операция башлангач, хәрби хезмәтен шунда дәвам итә. Хәрби хәрәкәтләрнең алгы сызыгында ил сагында тора. Рота белән идарә итә. Хәзерге вакытта батальон командиры урынбасары буларак күп кенә шәһәрләрне алуда катнаша. Хәрби дәрәҗәсе майор. 2009 елда беренче гимназияны тамамладым. Шул 2009 елда Казан танк училищесына укырга кердем. Мәскәүдә 4 ел укып бетердем. 2013 елда бетердем. Шуннан соң безне распределение белән җибәрделәр Хабаровский крайга. Анда шундый шәһәр бар, Бикин дигән. Командир взвода булып шунда киттем. Дальше шунда командир взвода, командир роты должностына хәтле үстем. Бу уже укып биткәннән соң уже Хабаровский крайда часть 57-нче бригада дип атала. Бикин шәһәрендә. Шунда командир взвода булдым, командир роты и 2022 елда март айында махсус хәрби операция китәсе булды. Шул март башыннан бирле 2022 елда бүгенге көнгә хәтле махсус хәрби операциядә йөрибез. Ярты елга бер Аллага шөкер кайтып торабыз. Отпускаларга җибәрәләр, хәзердә менә отпускада. Иң башында без Луганский Народный Республика дип атала, шуннан башладык. Попасный дигән шәһәр бар янда. Попасный дигән шәһәрдән башладык. Иннән нары алга таба китеш булганда Бахмут направлениесында булдык без. Бахмут направлениесеннән соң күчерделәр Угледар якларына, Угледар направлениесе хәзер Запорожский областы якларында. Гел алмаштырып торабыз бүтән җирне. Халык күбесенчә әйбәт отношениялар белән. Алар да безгә булыша, без дә аларга булышабыз. Минем якта күбрәк Башкортстаннан майлар, мин теге контрактник булгач, мин күптән служиткәч, Саба яклар алар бүтән направлениедә. Мин үзем якта күбрәк башкорт майлары, бүтән җирдән бар. Якутия, тувинислар, бүтән националист бар безнең подразделениедә. Үзара әйбәт, монда хәзер хәрби операция тем более күбрәк коллектив әйбәтрәк була башлады. Бүтәнесе уже все барысы да әйбәт. Аллага шөкер. Гуманитар ярдәм, конечно, Аллага шөкер килеп тора. Килгәндә миңа уже алдан ушылдыраталар, мин үзем чыгып, алар керә алган шикерләгән җиргә чыгып, гуманитар помощьларны алабыз. Хатлар балалардан бик күп, Аллага шөкер. Аларны без җыеп, укып, окопларда уже стеналарга алып куябыз. Теге җибәргән бүләкләрендә стеналарда эленеп тора бүтәнесе. Яңа елда җибәргәннәр истә, бүтәнесе яңа ел белән котлап, тизрәк кайтуыбызны телибез дип язганнар истә. Туган яктан килгән һәрбер әйберне без сагынып көтеп торабыз. Балалардан килгән хатларны укыганнан соң күңелләрдә җыл булып китә. Шуннан соң инде җиңмичә кайтмыйча булмый. Обязательно җиңеп Алла бирсә. Гуманитар ярдәм килгәндә Алла бирсә җиңеп кайтырбыз. Шуның өчен халкыбызга, Саба халкыбызга, Саба теләче халкыбызга бик зур рәхмәт. Мин үзем танкист, должность буенча, танковый училище укыгач, бүтән җирдә танковый бер буенча служить итәм. Мәсәлән, әскерәне. Хәзерге яңа сугыш бераз үзгәрде, яңа төрлерәк 22 ел белән 25 елны да чагыштырсак, хәзер бик күпкә үзгәрде. Потому что өстәге әйберләр бар, ХБПЛ дип атала инде ул, шуңа бераз авырак. Без барбер аңа карап тукталмыйбыз. Без алга таба барабыз. Укыган вакытта укып кына беләйек инде, ансы күз алдына гына китереп кенә беләйек. Хәзер үзебез күргәч инде аңлашыла, ничек бабайлар безнең сугышканны, әтиләр, бабайлар ничек сугышта булганнары күз алдына килә бүтәнесе. Авыр булган, аларга да авыр булган. Тормыш иптәшем бар, 2 балам бар. Тормыш иптәшем белән гел сөйләшеп торабыз. Возможность булганда инде видеодан сөйләшәбез, балалар белән дигән. Әтиәннәр белән гел сөйләшеп торабыз, Аллага шөкер, андый возможностьлар бар. Гел булмаса да, табыра тырышабыз инде. Бүгенге көндә махсус хәрби операциядә булган егетләргә, кызларга алда да уңышлар телим. Кулларны төшермичә, дальше авылга барырга язсын, җиңү белән кайтырга язсын, Алла бирсә. Хәрби операция зонасында кылган батырлыклары өчен 2022 елда Илназ За-2 медале белән бүләкләнә. 2023 елда Бахмут юнәлешендә барган сугыштагы батырлыгы өчен аңа батырлык ордены тапшырыла. Бүгенге көндә хәрби туган җирендә чираттагы ялда гаиләсе, әти-әнисе янында. Алга таба якташыбызга җиңү белән кайтып хезмәт юлын тыныч тормышта дәвам итәргә язсын. Теманы дәвам итәбез, киләсе язманы карарга чакырабыз. Этот мужчина – кандидат на службу по контракту в Африканском корпусе. Он заполняет анкету в Центре отбора на военную службу в Казани. Кандидат соответствует всем требованиям. Категория годности – один из главных критериев. Это важно, поскольку служить предстоит в Африке в условиях жаркого климата. В данном направлении существует жесткий отбор. В первую очередь это
по возрасту до 45 лет, при наличии дефицитных специальностей до 55 лет и, соответственно, категория годности здоровья и дополнительно переносимость жаркого климата требуется от наших кандидатов. Африканский корпус – новое элитное подразделение вооруженных сил России, сформированное для охраны российских военных и экономических интересов в странах Африки. Требуются танкисты, мотострелки, операторы БПЛА и переводчики. Для службы в Африканском корпусе проходит очень существенное обучение по специальностям до 3 месяцев. Только после этого военнослужащие отправляются для прохождения службы. Это будет считаться иностранная командировка. По статусу военнослужащие Африканского корпуса приравнены к участникам СВО, имеют право на те же льготы и выплаты. После подписания контракта бойцы получат 2,5 миллиона рублей на руки. Их зарплата может достигать 250 тысяч. Контракт подписывается сроком от 1 года и не имеет автоматического продления. Отбор в Африканский корпус проходит в Казани и Набережных Челнах. Подробнее можно узнать по телефону 8 800 222 59 00. Календардағы истәлекле көннәрне кем ничек үткәрә, анысы кешенең үзеннән тора. Узып киткән 23 февраль Ватанны саклаучылар көнендә дә очрашулар, күрешүләр, үткәннәрне искә алулар аз булмады. Шундый очрашуларның берсе мөгаен Соба районында яшәүчеләр өчен Әфган җирендә 19 яшендә батырларча һәлак булган Язлы Орташ авылы егете Фердинанд Шайдуллинны искә алу. Ул яшәгән йортка мемориаль такта кую булгандыр. Әлфия Мөбәрәкова дәвам итә. Афганистан. Бу исемне әйтүгә күз алдына кайгылы сугыш еллары килеп баса. 18, 19, 20 яшьлек егетләр хәрби бурычларын тугры үтәргә сугыш кырына китә. Язлы Орташ авылы егете Фердинанд Шайдуллин исә 1987 елның көзендә армия сафларына чакырыла. Ул иң элек Хабаровский шәһәрендә, аннан соңрак Афганистанда хезмәт итә. Әти-яниләрен борчымас өчен баштарак Афган җиренә килеп эләккәнен хатларда язмыйча да тора әле ул. Яхшы гына хезмәт итәм, көннәр әкренләп уза, идән чыгып киткәнемә 1 ел була дип яза ул соңгы хатында. Аның соңгы хат буласын ул вакытта беркем дә белми. Фердинанд Шайдуллин безнең күңелләрдә үлемсез солдат булып яши. Аны бергә көрәштә, сугышта катнашкан дуслары да онытмыйлар, искә алалар. Ул яшәгән йортка еш киләләр, зират кылалар. 20 февраль көнне Фердинандның Афган сугышында бергә катнашкан көрәштәшләре Соба җиренә җыелды. Язлы Орташ авылына килделәр. Игорь Бекташев ерак көнчыгыштан очып кайткан. Я приехал сюда на встречу с нашими боевыми друзьями, которая посвящена памяти нашего погибшего в Афганистане в 1987 году товарища Фердинанда. Вот. Был объявлен сбор, было объявлено, что у нас парни проводят такое мероприятие. Я не мог не откликнуться на это, поэтому прилетел в Дальнего Востока сюда для того, чтобы почтить память Фердинанда и встретиться со своими боевыми товарищами. Шындус ул иң авыр чакта беленә диләр. Без моны 1000 тапкырлар үз күңелебез, үз халәтебез аша үткәргән кешеләр. Менә сугышчан дус ул бөтенләй башка. Дамир Биктимеров Фердинандның сугышта аркадаш дусты була. Бүтән служакларны Язлы Орташ авылына ул җыеп кайтарган. Мы сегодня здесь собрались как почтить память своему служаку Фердинанду. И очень много служаков приехало у нас со всех регионов России, можно сказать. Даже вот из Дальнего Востока. Потому что, наверное, уже возраст свое берет. Многие не смогли по состоянию здоровья. Вот когда уже мы приглашать начали своих друзей, но объявлять, что мы такое мероприятие собираемся сделать, многие, оказывается, ушли с этого мира другой. Что еще могу сказать? Ну, мы давно мечтали вот так встретиться, да, но в этом году как бы патриотический год, и вот в этом году уже решили начало года с этого и начать. Фердинанд белән без Афганда бер палаткада яшәдек. Бер палаткада ул минем хәзер күңелгә нигә хәтергә кереп калган, ул көн иртә белән ничек палаткадан чыгып җигәргәнен хәзер дә менә күз алдында тора. Таныш кына татар малае, 7 туган
7 ноябрьдан туған күні, мен туған күн. Бізге туған күн бірге қаршыладық біз. Миңа 20 яш толды, ана 19. Қызғанышқа қаршы 9 ноябрьда халак болды. Хәрби киемнән киенгән, күкрәкләренә орден медальләр таккан шушы кадәр сугышчыны Язлы Арташ авылы клубының күргәне юк иде әле. Афган сугышы тамамланып 36 ел узгач алар яшьлек дуслары янына, Фердинанд янына кайттылар. Сәхнәдән хәрби темага язылган җырлар яңгырый. Ә кемдер батыр якташыбыз хакында сөйли, ә кемдер истәлеккә дип төшкән фотоларны барлый. Собрался здесь почти все, так сказать, весь земной шар, все ребята, где из других регионов, из городов, но все они прошли афганскую службу, защищая наши рубежи, когда было время, когда американцы хотели захватить нашу страну, да, вот, и призвали в 1979 году, был вот войск в Афганистан, контингента, которые защищали рубежи нашей границы. Вот после, можно сказать, 36-летнего этого вывода войск 15 февраля, мы с вами знаем, да, был вывод войск Советского Союза, это советских контингентов из Афганистана. Вот все пограничники и друзья, которые остались живы, вот приехали сюда навстречу. И в то же время почтить память своего будущего сослуживца, который не вернулся, который отдал свою жизнь, выполняя свой воинский долг. Фердинанд бірінші күнінден бірінші поста бірге болдық bizden bilen. Туған күнін қаршылап, мағайлар қойты біткеш, 89-ның күзінде мен мағайларны жештіріп мұндайып келдім. Әне 80 вағатта төбе ертқар. Шундан соң бірінші ташыны қойдық біз. Завод мәктебіне бардық, онда музей ашқанлары, бек зор рахмет аларға. Әлі неше елдан сондай тағын барып қайттық, бек тәртиплеп тұталар. Бізге бек ұшады, бек яқшы қаршы алдылар. Район ауыл советларына, район военкомат жетекшілігіне де бек зор рахмет. Бір уақытта да бір нәрсеге қарсы келгеннен болмады. Міне босында енді 2 тапқыр таш қойдық. Бұл үшіншісі Шардуғанын жаңғарттық. Мен Шардуғанын ап келдім. Шулай деп планлаштырған ек. Шулай ұйышты, Аллаға шүкір, бүтін Россия бойынша мағайлар қойдды. Хәтердә мәңгегә җуелып калган мизгелләр, истәлекләр, алар кешене гомер буе озата бара. Фердинанд Шайдуллинның да сугышчан дуслары 36 елдан соң күз яшьләре аша аны искә ала. Фердинанд белән бергә хезмәт иттек. Мен аның пост командирыйм. Менә шул Фердинандка бер айдан посылка килде. Менә шул посылканы Фердинандның дус, жақын дус буларак, Фарид, синдә саклансын әле бу. Туған күнді ашырбыз деп неттік. Туған күнді аштық. Анда енді бұйымпыларны қаплап, ұтжандарыз бар. Кеш білән енді қараңыда түнгі сағат 12-де деп айтам енді. Брезентлар қаплап, бүтін татар, ұрыс, бүтін нендей іптәшәрі шуар жиылып, посылканы аштық. Көпмелер кесек туры келсе де, міне біз сол қарымына шатланышып. Енді исәнемен қайтқаш, жігітлер бұннан исәнемен қайталабыз екен. Бір-біріміз білән туғаннардан жақын болып ешербіз деп. Ашу айтып бір-бірімізге сөздер беріштік. Әмі ләкен енді екінші күні базаға қайтып беттікті. Үшінші күнінде мына Фердинандның мына шондай хабары келді. Анда біздің пехота хаман алмашынып тұра тұрғаны. Біз базадан шығып кетеміз. 25 километр ОПЗ деп аталайынды ол. Бұл караван жоллары кесішкен жолларға біз бір поста 8 солдат мына. Шонда енді түнне енді стингерлар, земля ракеталарын біздің Союз яғына жібермеске 60 километр мертвый зона деп аталайынды. Мына енді караваннар білен апелі бола. Шул караваннарны, шул құралларны біздің яққа жібермес үшін біз шонда екінші қат граница болдырдық. Мына шонда сақладық деп айтасы келейінді. Мына Фердинандның өлімі біздің үшін бек аяныш болды, бек шат көңілі. Бик саф күңелле жігіт ие. Һәр вакыт җылмаеп кына торган. Бик зур югалту булды безнең өчен. Бик зур кайгы булды. Инде монда кайтып килгән җегетләрдә анда сөйләп күрсәткәсеннән әйтер сүз юк. Менә шулай әйтеп, безнең анда инде безнең яшь җегетләр, төрле бик якын дус җегетләр, менә хайран җегетләр яралар алдылар инде. Менә Фердинандка инде менә шулай кайтырга насып булмады инде. Сугыш инде әйткәнемчә берәүне дә аямый.
Менә бүгенге көндә дуслар белән аралашып яшибез. Менә без якын тирәләр монда бик аралашып яшибез. Җегетләр һәр ел сайын очрашып, үзебез моторлы аралашабыз. Менә бүгенге көндә безнең менә монда чит регионнардан, уже Шиләбедән, Курганнардан, Самара, Саратов, Сызраннан менә җегетләребез килделәр. Менә бөтен Татарстан җегетләре, Чувашия, Маридан. Бу инде булар белән очрашу безнең 36 елга бер мәртәбә. Үзегез белгәнчә, инде ул кайткач һәрберебезнең тормыш баса, тормыш артына куу дип, дөнья куу дип әйтсәң дә була. Менә шуңар күрә бу менә Ферниат янында очрашу җегетләр күтәреп алдылар. Һәм менә бүгенге көндә без шуны очрашуга килдек. Рәхмәт, менә сез шушы әйтеп безне җылы кабул иткәнегез өчен. Һәр вакытта менә без килгәндә якты йөз белән безне монда каршы алалар. Бик зур рәхмәт сезгә, район җитәкчеләргә, һәммәсенә. Ферниатны онытып бетергә безнең хакыбыз юк. Шуңар күрә калган җегетләргә исәнлек, саулык, бәхет, шатлык, тасау яшәргә инде. Сугышлар бетеп, тыныч тормышлары исәнмен яшәргә язсын. Фердинанд белән бергә киттек инде без. Учебкаларда бергә булдык. Аннары Фердинанд белән ниттек инде. Икенче без учебный погран заставда җирдек. Фердинандлар айрымалар белән күрешмәдек ул вакытта инде. Фәрит әйткән теге иләрендә булдык инде, посылкаларын ашадык ансы. Бик дусыйык, бик күңелле малай. Малай дип сөйләшәм, потому что ул вакытта малай дип сөйләшә идек. Шуңа күрә ничектер һаман малай шикелле, үзебезне яшь шикелле тотабыз, нитсәк тә инде. Бик күңелле малай, гел ул авызын җырып кына тора инде. Бер вакытта да теге үпкәләм идер, нәрсә дип әйтсәк тә, без бер-беребезгә фиде, шулай дип дәшә торган идек. Мин дә Фәрис, ул да Фердинанд бит инде, шулай дип дәшә торган идек. Бик ни инде. Бик авыр булды безгә аны югалту. Исән сау булсыннар, семьялары тыныч булсын инде, илләребез тынычлансын. Киткән егетләребез исән сау кайтсын инде. Сугыш хәлләре бик яман. Язлы-Арташ авылында сагышлы очрашудан соң хәрбиләр һәм авыл халкы Фердинанд Шайдуллин яшәгән йортка мемориаль такта кую тантанасына килде. Көн салкынча, ә күктә кояш елмая. Төрле төбәкләрдән килгән сугышчан дусларның йөрәк кайнарлыгы көнне дә җылытып җибәрде сыман. Йорт каршысына Россия, Татарстан флаглары эленгән. Афган сугышы ветераннары үз флагларын горур тотканнар. Ә буларның барсында Фердинанд фото аша карап тора. Күзәтә улаларны. Батыр, горур, ватан өчен гомерен биргән егетләрне халык онытмый. Тантаналы митингта Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов катнашты. Без аны бер вакытны унытмаска тиеш. Мин әйтәсем килә, бик зур рәхмәт бу Афган обществосына, Егоров Иван Михайловичка. Сез бик каты бердәм. Киләчәктә шулай бердәм тормыш итәргә язсын, булганы игелеген күргә язсын. Бергез булышасыз. Һәр вакыт игътибарлысыз үзегезнең бергә булган җегетләрегезгә. Үз яхшылыгыгыз үзегә кайтсын. Молодцы, тырышасыз, булдырасыз. Һәм сезнең белән шулай киләчәктә агырланып яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә бөтенегезгә дә. Шайдуллиннар йорты диванына кагылган мемориаль такта ачылды. Фердинандны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Җырлар яңгырады, шигырьләр укылды. Фердинандның 24 сугышчан дусты кабат бер-берсе белән күрешеп, исәнләшеп чыктылар. Без исән диделәр алар. Барысы да бергә җыелышып, аннарысын авыл зиратына киттеләр. Фердинанд Шайдуллинның кабер өстендәге чардуганын яңарттылар. Кабер өстенә кызыл канәферләр салдылар. Сез Атна информацион программасын карыйсыз. Халкыбыз һөнәрле булуны һәр вакыт зурлаган. Һөнәрле кеше бер вакытта да югалып калмый. Җәмгыятебездә хәзерге вакытта эшче һөнәрләргә ихтыяҗ бик зур һәм аларның югары һөнәри осталыкка ия булулары эш бирүчеләр тарафыннан төп таләп итеп куела. 17-20 февраль көннәрендә Соба аграр көллияте базасында һөнәри осталык буенча профессионаллар чемпионатының региональ этабы үткәрелде һәм ул йөк ташу техникаларына хезмәт күрсәтү компетенциясе буенча уздырылды. Соба аграр көллияте базасында йөк ташу техникаларына хезмәт күрсәтү компетенциясе буенча узган бәйгедә катнашучыларның әзерлек белән килгәннәре күренеп тора иде. Бүтән булган белемнәрен, практик күнекмәләрен эшкә җигеп, үзләренә тәкъдим ителгән машина, трактордагы төзексезлекне табып, аны төзәтү эшенә
кириштилер. Ярышларның төп эксперты Шаллы техник колледжының директор урынбасары Рауил Загреттинов. Ул һөнәрнең бөтен нечкәлекләренә теория аша түгел, нәкъ менә практика аша өйрәнү мөһим дип саный. Ә мондый бәйгеләр үз һөнәренең остасы булырда яшьләрне ачыкларга бик нык ярдәм итә. Бу ярыш уза январдан башлап февральгә кадәр, февральнең ахырына кадәр уза более 300 компетенция, почти 2000 артыгы белән конкурсант участвует итә. Бөтен ярыш бөтен Татарстанда уза, бөтен балалар катнаша, үзенең профессионализмларын күрсәтәләр. 5 районнан җыелдылар. Алар үзенең колледжларда баштан внутренний отбор уздылар, аннары бында катнашып чыктылар инде. Алар Минзәләр районы, Мамадыш районы, Сабы, Чаллы һәм Әлмәт. Кичә алар площадка белән карадылар, ознакомиться эшләп карадылар. Бүген инде уже беренче основной эш көне. Аллага шөкер, база материалында бик яхшы. Алар 2 модуль выполняй итәләр. Һәр конкурсант 7 модульны полностью эш көндә эшләп бетерәчәк. Эш көннән соң инде бөтен результатларны подбивать итеп, аннары шул победительләрне, призерларны беләчәкбез. Аллага шөкер, база материалында бик яхшы. Бөтен условиялар, бөтен әйберләр, бөтен нәрсә бар. Расходный материаллар, бөтен нәрсә бар. Аллага шөкер, полностью для выполнения конкурсных заданий бик яхшы. Чемпионат югары квалификациялы, көндәшлеккә сәләтле яшьләрне ачыклауны максат итеп куя. Бәйге барышында теорияда өйрәнгәннәрне практикада күрсәтергә кирәк иде. Конкурсантларга төзексезлекне эзләп табып төзәтү өчен көч һәм түземлек таләп ителде. Шулай ук техника куркынычсызлыгы, хезмәтне саклау кагыйдәләрендә истә тотып эшләргә туры килде. Әлеге компетенция буенча 4 төрле техникада 2 сәгать көч сынаштылар. Саба аграр көллиятенең махсус фәннәр укытучысы Рашат Мусин чемпионатта эксперт буларак конкурсантларның эшенә бәя берде. Безнең базада ярыш бара. 5 укучы арасында авыр йөк машиналарына техник хезмәт күрсәтү ярышы бара. Мин үзем эксперт булып саналам һәм минем вазифа тормозной система, обслуживание тормозной система модулендә мин сүз итәм. Бүгенге көндә менә бер укучы малай, менә КамАЗ машинасында шуны эшләп башкара. Шуны эшләп башкара бу чаллы малае. Порядыгы бар. Чит кеше битендә ул азрак каушап кала, әле алар яшьләр. Өметле. Әле башладык кына 2 сәгать вакыт бирелә һәм без аларга битендә неисправностьлар куйдык, төгәлсезлекләр тормыш системасында һәм шуны табып, шуны бетереп, шуны 2 сәгать эчендә эшләп чыгара тиеш. Җегетләр кызыксаналар. Сорашалар белмәгәннәрен, безнең битендә мәгълүмат бар, китап бар, шуннан изләр. Өмет бар. Аларда да өмет булмаса бит дальше яшисе бар әле. Бүген йөк машиналарына да эшләүче юк. Аларга спрос бик күп. Аларның менә күбесенең теләк уяна, шушында эшли торгач, йөри торгач, карый торгач. Бүген спрос авыр йөк машиналарында эшләүче бик юк. Экспертларның тагын берсе Әлмәт политехника көллияте укытучысы Евгений Подопрелов иде. Здесь у нас модуль двигатель. Значит, у нас конкурсанты здесь, значит, проводят дефектовку двигателя, осмотр, дефектовка, значит, кривошипно-шатунного механизма, газораспределительного механизма. Значит, проводят они замеры, значит, цилиндров двигателя на то, чтобы, значит, продефектовать. Есть ли овальность двигателя в цилиндрах двигателя или конусность. Также, значит, проводят замеры шеек, коленчатого вала, коренных и шатунных шеек. Значит, то же самое, то есть износ, если износ, овальность шеек, вот, и конусность также шеек. Есть дети одаренные, которые действительно с удовольствием занимаются, значит, на лабораторных работах, на практических работах. Вот. Ну, на практике есть у них желание, стремление, значит, познать. Вот. А мы как раз вот на этих соревнованиях-то и оцениваем их практические знания, значит, навыки, показывают, насколько студент подготовлен, насколько он обладает знаниями и тем более навыками. Значит, при ремонте и обслуживании двигателей, систем,
агрегатов, автомобилей. 17-20 февраль көннәрендә конкурсантларга үзләренең осталыкларын, профессионаллекларын күрсәтергә бөтен мөмкинлекләр булды. Ахыргы нәтиҗәгә килсәк, 3нче урында Әлмәт политехника көллиятеннән Булат Измайлов, 2нчедә Саба аграр көллиятеннән Никита Тимофеев, 1нче урында исә Поташев исемендәге техник көллияттән Игорь Лищуков. Алга таба җиңүче Татарстан җыелма командасы составына кертелеп, бөтен Россия регионнары катнашачак йомгаклау этабында үз осталыгын күрсәтәчәк. Соба районы Улы Кибәче авылы мәчетендә 3нче тапкыр малайлар арасында озан әйтү бәйгесе узды. Ул 30 елга якын шушы авылда имам ярдәмчесе булган Рафаэль Шәрәфиев истәлегенә багышлап үткәрелде. Бәйгедә районыбызның Улы һәм Кече Кибәче, Төбәк, Улыяз, Теләче районының Сауыш, Улы һәм Түбән Саурыш, Җәнәй авылларыннан 30 бала катнашты. Бер яшьтән алып 16 яшькәчә балалар арасында Улы Кибәчедән Әмир Мөхәммәтҗанов җиңүче булды. 2нче урын Улы Кибәчедән Вилдан Бәшәровка, 3нче урын Түбән Саурыштан Әмир Шәймәрдәновка бирелде. Җиңүчеләргә Шаян ТВ каналы әзерләгән бүләкләрне татар балаларының яраткан дәванисе Әлфинур Хисамиева тапшырды. Demek sizin kileşleriniz gayet matur bulacak. Nik degende siz bugün kün bilen, dünyavi ilim bilen, dini ilimni de olup köngülleringizge solıp diyelim bolasız. Озанчылар Казанның Гаилә мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хайруллинның, Лисхоз мәчете имам хатибы Әхмәт хәзрәт Сафинның озан әйтүнең савабы, дини тәрбиянең әһәмияте турында вәгазен тыңладылар. Җиңүчеләргә, барлык катнашучыларга тәмле күчтәнәчләр һәм бүләкләр өләшенде. Бу изге һәм йөрәккә ятышлы бәйгене журналист Булгар радиосының яңалыклар хезмәте редакциясе мөхәррире Лютия Шәрәфиева оештыра. Күңелгә якты нур булып кергән озан әһәңе колакларны озак вакыт иркәләп, шушы көн турында искәртеп торыр әле. Озан бит ул йөрәккә дару, күңелгә дәва бирә. Мондый бәйгеләрдә еш катнашасыңмы? Тырышабыз әйе. Күңелебез әйе бик күңелле. Балалар да өйрәнгән, кадер эшләделәр. Озан әйтүчеләр бәйгесенә матди ярдәм күрсәткән һәр кемгә, дусларга, туганнарга, таныш-белешләргә Аллаһының 1000 рәхмәте яусын ди оештыручылар. Илебез бөек җиңүнең 80 еллыгын каршыларга әзерләнә. Әлеге бәйрәмгә әзерлек барышында мәктәп музейларына да зур җаваплылык йөкләнә. Укучылар, укытучылар көче белән экспонатлар яңартыла. Яшь буынга илебез тарихының авыр, данлы үткәне турында күбрәк мәгълүмат бирелә. Музейларда батырлык сәгатьләре үткәрелә. Иштуган урта мәктәбе музее эшчәнлеге белән бу минутларда якыннан танышып үтәрбез. Музейлар халык, милләт хәтере генә түгел, алар кешеләрне тәрбияләү, педагогик тәэсир итү чарасыда. Иштуган урта мәктәбенең туган як тарихын өйрәнү музее ишекләре уку елы дәвамында һәрчак ачык. Аның җитәкчесе мәктәпнең рус теле һәм әдәбияты фәне укытучысы Эльмира Иванова. Музейда Бөек Ватан сугышы, ул чордагы яшәешкә, сугыш һәм тыл ветераннарына багышланган аерым бүлек булдырылган. Иштуган бистәсенә 1946 елда нигез салына. Тимер юл буендагы бистәнең барлыкка килүе дә фронтовикларга бәйле. Бөек Ватан сугышына җиңү яулап кайткан ир-егетләр монда килеп урнашалар. Шулай итеп, Иштуган бистәсе барлыкка килә. Бергә килеп урнашкан Бөек Ватан сугышы ветераннары саны 56 кеше дип исәпләнгән. Бүгенге көндә алар да, тыл ветераннары да вафатлар. Берничә сугыш чоры баласы гына бар. Безнең мәктәпнең тарихи туган як өйрәнү музее 2015 елдан бирле эшли. Музейда берничә экспозиция эшләп килә. Шуларның берсе ул Стена памяти дип атала. Биредә сез Бөек Ватан сугышында катнашучыларның портретларын күрә аласыз. Безнең мәктәп укучылары бу портретлар белән 9 майда Иштуган җирлегендә үткән митингта катнашалар. Монда шулай ук Саба районының Бөек Ватан сугышында катнашканнар турында хәтер китабы урнашкан. Укучылар белән бергә без үзебезнең җирлектә Бөек Ватанда сугышканнар турында китап ясадык. Безнең җирлектә яшәгән бөек сугыш ветераннары арасында дан орденнары ия булучылар күп. Мәсәлән, Ахмадуллин Хабибулла Ахмадулла улы дан,
Birinci derece Vatan Soğuşu ordenleri kavaleri. Habibulin Fathi Habibullah ulu, Kızıl Bayrak, Kızıl Yıldız, İkinci derece Vatan Soğuşu ordenleri kavaleri. Muzeyda daimi rəvişdə oxuşular üçün batırlıq dərsləri ötkərilə. Gümumən İştuğan Orta Məktəbində fevral ayında hərbi patriotik tərbiyə üzəkə qoyulğan. Büyük jingüge 80 adım aksiyasına qoşulub məktəbdə məxsus zona işlənən. Giroy pionerlar, komsomollar, көренекле Sovet hərbiləri turunda da oxuşularga məlumat alу mümkünlüğü tudurulğan. Biz bütün jir şarında tinçlik һәм иминлек телибез. Тыныч илдә яшәгән кешенең генә эше алга бара һәм киләчәгә өметле. Әмма түр киләчәк бит безнең кулларда. Моның өчен безгә тырышып укырга, рухи һәм физик яктан нык булырга, заман белән бергә атларга кирәк. Birinчидән алып 11-гә кадәр һәр укучы ватанпәрвәрлек рухы белән сугарылган җырлар өйрәнгән. Укытучылар сугыш чоры җырларын үзләре дә бик теләп башкаралар. В тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. И поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Җиңү алып килгән 1945 елдан безне 80 ел вакыт айырып тора. Күп вакыйгалар, күп кешеләр онытыла. Бүгенге көндә Иштуганда бер генә Бөек Ватан сугышы ветераны да исән-сау түгел инде. Әмма аларның исемнәре музейда мәңгеләштерелгән, фотолары да кадерле экспонатлар булып саклана. Бөек җиңүнең 80 еллыгын каршылауга мәктәптә, музейда зур әзерлек эшләре алып барыла. Бөек җиңүгә гап-гади кешеләрнең каһарманлыгы бәрабәренә ирешә алдык. Алар арасында безнең якташларыбыз да бар. Сугыш афәте кагылмаган бер генә гаиләдә калмаган. Җиңү таңы безгә шуңа да кадерле. Бу хакта балаларга, яшьләргә аңлату, күңелләрендә горурлык хисләре уяту безнең бурычыбыз булып тора. Бойлар собасында яшәүче Хуҗина Манзума Әл-Мөхәммәд кызына бүген 100 яшь тулды. Ул 1925 елның 28 февралендә Бойлар собасында 6 балалы гаиләдә дөньяга килә. 10 класс белем ала. 1942 елда халык судында сәркатип булып үзенең хезмәт юлын башлап җибәрә. Аннан соң район комитетында эшли. Соңрак район мәгариф бүлегендә икътисадчы булып эшләп, шуннан лаеклы ялга китә. Тормыш иптәше Әбүбәкер белән 30 ел гомер кичерәләр. Кызганыч, ул 2001 елда вафат була. Бүген Манзума әбине бер гасырлык юбилее белән район җитәкчелеге тәбрикләде. Истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Бу хакта тулырак киләсе тапшыруыбызда бәян итәрбез. Хәзер спорт тормышыннан булган яңалыклар белән таныштырырбыз. 21 февраль көнне Соба-Арена спорт мәктәбендә Әфганстанда махсус хәрби операциядә һәм башка кайнар нокталарда һәлак булган сугышчан якташларыбыз истәлегенә яшь-үсмер егетләр арасында яшьлек яшьләр үзәге тарафыннан волейбол турниры оештырылды. Анда районыбызның төрле төбәкләреннән 10-га якын команда катнашты. Турнир ачылышында кайнар нокталарда катнашкан якташларыбыз ярышка килүчеләрне кайнар сәламләделәр, хезмәттә һәм тормышта кыю, уяу булырга чакырдылар. Хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан егетләрбез шактый. Афганистанецлар бар безнең, Северный Кавказ бар инде, Сириядә бар безнең Приднестровье, хәзер бүгенге секундә менә шу Украинада катнашкан егетләр дә күп инде. Менә шуларны искә тотып, менә бу инде безнең 33-нче тапкыр шушында без волейбол ярышлары оештырабыз. Шушы егетләргә әзрәк физик тәрбия бирүсенә эшләнә инде ул. Аларга әзрәк шушы хәрби ярышта катнашкан егетләрне әзрәк
горлык күрсеннәр өчен оештырабыз инде. Мондый турнир быел 33-нче тапкыр уздырыла. Шунысы куанычлы, анда катнашучы командалар елдан-ел арта бара. Уенны күзәтергә Афган сугышы ветераннары да килгән иде. Байлар сабасыннан Раиф Ягъфаров бүгенге тормышның матурлыгына шатланып бетә алмый. Ә менә Афган сугышы аның йөрәк ярасы булып гомер буе озата бара. Общевитлер төнге саат 1-дә Афганистанга. Танк белән. Айры танк булды инде. Танк булмаса анда безне кырган булдылар, танкны ала алмадылар. Аларның оружиесе юк, кораллары юк иде башта. Аннары Америка аларга карар берде. 11 декабрь чыгып китеп 80-не 79-да киттем бит инде мен. 79 елда. 80-нче яңа елны шунда барып Кабул кырыена каршыладык. Танк ичендә. Анда бит инде салыктан кыш көне yüzde инде. Yüzләргә кирәк. Афган җирендә ничә ел Анда гидете ел ярым булдык инде без. Ел ярым. Майның 23-дә кайттым. Сабарина спорт мәктәбендә волейбол турниры көн узын дәвам итте. Әлеге очрашуны Шәмәрдәндәге яшьләр үзәге үткәрде. Турнирда катнашучылар Саба үзәгендә урнашкан Афган сугышында һәлак булган батырлар һәм Советлар Союзы геройлары аллеясына чәчәкләр салдылар. Инде җиңүчеләрне бәян итәргә вакыт. 3нче урында Юлбат, 2нче урында Симет, 1нче урында Шәмәрдән авыл җирлегеннән килгән командалар. Аларга грамоталар һәм акчалата бүләкләр, шулай ук 1нче урынны алган командага истәлек кубогы тапшырылды. 22 февраль көнне Мингәр авылы клубында Мидхәт Миннәхмәтов истәлегенә шашка шахмат уеннары үтте. Интеллектуаль двоеборье буенча Саба муниципаль районы турниры иң оста шашка шахматчыларны үзенә җыйды. Барлыгы 30 спортчы үз көчен сынады бу көнне. Уеннар Мидхәт Миннәхмәтовның туган көне уңаеннан оештырылды. Ветераннар төркемендә уйнаучы Азат Әхмәтов шашка буенча инвалидлар арасында 10 тапкыр Татарстан чемпионы, 3 тапкыр Россия призеры. Бу турнирны оештыруда башлап йөрүчеләрнең берсе. Мидхәт абый Миннәхмәтов турнирын 7-нче тапкыр оештырабыз инде. Коронавирус вакытларында гына 1-2 ел үткәрмәдек. 17-нче елда үткәрә башлаган идек. Менә хәзер 25-нче ел 7-нче мәртәбә үткәрәбез. Саба районы кешеләр өчен оештырдык бу турнирны. Башта шахмат уйныйбыз. 5 минуттан 9 тур була. Шашка ярышы була шул кешеләр белән. 9 тур була 5 минуттан ансыда. Килдебәк авылыннан Илһам Нургалиев ярышны өлкәннәр өчен бер ял итү, күңел ачу чарасы кебек ди. Ярыш инде киренке бара, 3 тур үтте. Икесендә җиңдем, берсендә җиңелергә туры килде. Нишлисең, уен инде. Шахматны һәм шашка уеннарын бик яратабыз. Үзебезнең Улы бәйрәмнәрне, юбилейларны да шушы шахмат турнирлары итеп үткәрәбез соңгы вакытта. Шахмат бик борынгы, инде меңнәрчә ел буенча уйналыла торган уен. Бигрәк тә өлкән кешеләргә кирәк, зихен арттыру өчен, уйлау сәләтен саклау өчен. Көннең икенче яртысында шашка ярышлары башланып китте. Уенчылар 9 турда көч сынашты. Ярышлар тәмамланганнан соң спортчыларга Казан шәһәреннән килгән тренерлар шашка уены буенча өстәмә дәрес, сеанслар үткәрде. Такие виды спорта, которые помогают в жизни. То есть они, общепринято, что говорят, что шашки, шахматы помогают логически мыслить. Это да, но не только, они учат, в общем-то, всем важным жизненным качествам, то есть и дисциплина, и ответственность, и, скажем так, умение побеждать, умение встать после поражений, да, то есть, как я люблю говорить, что вот эти виды – это наша жизнь в миниатюре. Лучшие из тех, которые здесь участвуют, они приезжают к нам в Казань, участвуют в чемпионате Республики Татарстан, показывают в целом неплохие результаты. Не сказать, что в самых лидерах, но достойно представляют, имеют разряды. Турнир көне буе дәвам итте. Интеллектуаль двоеборье җиңүчесе булып Илфат Сыңгатов танылды. 2нче урынны Альберт Валиуллин, 3нче урынны Илфат Ханнанов алды. Призерларга грамота һәм кубок, барлык катнашучыларга акчалата бүләкләр тапшырылды. Чарага иганәчелек ярдәмен Җәүдәт Миннәхмәтов күрсәтте.
20 февраль Ватанны саклаучылар көне район күләмендә чаңгы ярышлары белән дә билгеләп үтелде. Саф һава тәнгә дәва дип лесхоз бистәсендә урнашкан чаңгы трассасында, райондагы оешма предприятие коллективларында, авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә һәм авыл җирлекләре идарәләрендә эшләүчеләр традицион чаңгы ярышында узыштылар. Чаңгы кышның иң популяр спорт түрі. Елдан-ел әлеге спортны үз итүчеләр саны нык арта. Коллективлар арасындагы ярышлар исә күп еллардан килүче бер матур гадәт. Моның максаты хезмәт кешеләрен сәламәт яшәү рәвеше алып баруга тарту, көчле чаңгычыларны, командаларны ачыклау. Район җирлегендә эшләп килүче оешма хезмәткәрләре хәзер ел сайын үтүче чаңгы ярышларында бик теләп катнашалар. Моның өчен хәтта алдан ук та әзерләнә башлыйлар. Бу чаңгы ярышы инде безнең 2000 еллардан бирле уздырыла. Моның 20 елдан артык традициясе бар. Без инде бу традицион ярышларны 2 көн үткәрәек моңанчы. Бүген инде менә бәйрәм көне уңаеннан 400-дан артык кеше катнашты дип әйтергә кирәк бу ярышларда. Килүчеләргә бик зур рәхмәт. Традиция дәвам итә. Шушы ярышта катнашу өчен башта предприятие оешмаларда кичкенә генә сайлап алу ярышлары була. Аннан соң менә монда килеп ярышалар. Әйбәт кар явуга декабрь айларыннан дип әйтик, кемнәрдер шөгыльләнә. Ярышта һәр оешмадан җитәкчеләр, 2 ир-ат һәм 2 хатын-кыз үз оешмаларының данын яклады. Башта 2 чакрым дистанциягә хатын-кызлар узышты. Алардан соң стартка ир-атлар басты. Алар 3 чакрым араны үтәргә тиеш булдылар. Алга таба чаңгы трассасын җитәкче хатын-кызлар һәм ир-атлар алды. Алар 2 чакрымга көч сынашты. Урыннар вакытка карап билгеләнде. Шытсу авыл җирлеге башлыгы Булат Мәүлетов спорт белән даими шөгыльләнүче җитәкчеләрнең берсе. Призлы урыннар аның спорт тормышында бихисап. Менә бу узышларда да ул 40 яшькә кадәр җитәкчеләр арасында бирелгән чакрымнарны 4 минутта 52 секундта үтеп финишка беренче булып килде. Теләп катнашабыз, Аллага шөкер, команда белән бергәләп. Ярышлар бик оешкан төстә үтә. Теләп катнашабыз. Хәрәкәттә бәрәкәт, менә шулай катнашып, һәр вакытта да хәрәкәттә булырайсын. Инде барлык катнашучыларга бик зур рәхмәт. Һәм үзебезнең егетләребезне шушы бәйрәмне катлыйбыз. Гомумән, бәйрәм рухында үтте бу ярышлар. Көн дә кояшлы иде, күңелне күтәреп матур көйләр дә яңгырап торды. Игенче җәмгыяте һәм урман хуҗалыгы хезмәткәрләре мичтә кызарып пешкән кайнар коймак һәм чәй белән катнашучыларны һәм җанатарларны сыйлады. Инде нәтиҗәләргә килсәк, призлы урын алучыларны шәхси зачетта һәм командалар арасында билгеләп үттеләр. Команда зачетындагы призерларга килсәк, авыл хуҗалыгы предприятиеләре арасында беренче урынны игенче, икенче урынны игенче 2, өченче урынны Әхмәтов хуҗалыклары алды. Авыл җирлекләре арасында бердә Миша, 2дә Эзмә урнашты. Өченче урынны Саба шәһәр җирлеге белән Арташ авыл җирлеге бүлеште. Сәнәгать оешмалары арасында беренче урын Сабагаз, 2 Цинк Саба һәм өченче урын Шылпуымга чаңгычылары кулында. Һәм инде бюджет оешмаларына килгәндә җиңүне Финанс бюджет палатасы командасы яулады. 2дә Шулук команданың икенче төркеме урнашты. Өченчегә район үзәк хастаханәсе коллективы лаек булды. Җиңүчеләргә грамоталар һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Бүгенгә әзерләнгән атна информацион программасы шуның белән тәмам. Бүген кояш байыганнан соң изге Рамазан шәриф айы башланды. Ястү намазыннан соң беренче тәравих укыла. Иртәгә уразаның беренче көне. Таң атканча сәхәр ашала. Сәхәрне тәмам итү 4 сәгать 25 минутка туры килә. Авыз ачу вакыты 17 сәгать 18 минутта. Рамазан айы таң атканнан кояш байыганчага кадәр ризыктан судан аерылып тору. Шуның белән бергә үзеңне ярамаган гамәлләрдән саклау, күңелеңне паклау, Аллаһы Тәгаләгә якынаю, аның гамәлләрен үтәү дигәнне аңлата. Тоткан уразаларыгызның әҗер-саваплары булсын. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз, якыннарыбызны һәм үзебезне саклап яшик. Исән сау булыгыз.